Иминлек телим сезгә, хөрмәтле дуслар. Бүген мин сезгә Люк Инҗиленең 19-нчы бүлегендә язылган бер вакыйганы укып, шул турыда фикер йөртергә тәкъдим итәм. Гайсә Арихага кереп, аның аша үтеп бара иде. Анда салым җыючыларның башлыгы булган Зәкәй атлы бер бай кеше яши иде. Ул Гайсәнең нинди кеше булуын күрергә тырышып йөрде. Ләкин кыска буйлы булганлыктан, халык арасыннан аны күрә алмады. Һәм Гайсәне күрү өчен алга йөгереп чыкты да кыргый инҗир агачына менеп утырды. Чөнки Гайсә шул урыннан үтәргә тиеш иде. Гайсә шул урынга җиткәч югарыга таба карады һәм Зәкәйгә: "Зәкәй, тизрәк төш әле, чөнки мин бүген синең өеңдә кунакта булырга тиеш", диде. Ул тиз генә төште дә аны шатланып кабул итте. Бу хәлне күргәннәрнең барысы да: "Ул гөнаһлы кешенең өенә кереп, аның кунагы булды", дип зарлана башладылар. Зәкәй исә торып Раббыга әйтте: "Әфәнде, милкемнең яртысын фәкыйрьләргә бирермен. Инде кемне дә булса алдаганмын икән, аңа 4 тапкыр күбрәк кайтарып бирермен". Гайсә исә моңа карата: "Бүген бу гаиләгә котылу килде. Ул да Ибраһим нәселеннән бит", диде. Чөнки Адәм улы югалганны эзләп табарга һәм коткарырга тели. Гайсә җирдә булган вакытында шәкертләрен ияртеп, бик күп авыллар һәм шәһәрләр аша үткән. Аның артыннан һәрвакыт күп халык ияргән. Кемдер Гайсәнең нәрсә сөйләгәнен ишетергә теләгән, кемдер чиреннән савыгырга ул ярдәм итәр дип өметләнеп йөргән, кемдер мөгъҗиза күрергә теләгән, кемдер былай гына тамаша карарга дип килгән. Зәкәй исемле салым җыючы да Гайсәне күрергә теләгән. Ул аны күрергә шул кадәр нык теләгән, хәтта Гайсә үтәчәк юл буенда үскән кыргый агач башына менеп утырып көткән аны. Кемнедер бик күрәсебез килсә, без дә бит аның өчен вакытын да, җаен да табабыз. Кешеләр дә комачаулый алмый. Зәкәй мөгаен Гайсә турында күп ишеткән. Аның шәхесе Зәкәйне бик кызыксындырган. Югыйсә, белмәгән кешене шул кадәр нык күрәсе килмәс иде аның. Ул Гайсәнең нинди кеше булуын күрергә тырышып йөрде диелгән. Әлбәттә, Зәкәй Гайсәнең тышкы кыяфәтен генә түгел, аның эчке сыйфатларының ниндилеген күрергә теләгән. Зәкәй салым җыючыларның башлыгы булган. Салым җыючыларны халык яратмаган, кешеләрдән налог җыйганда үзләре өчен дә артык акча алганга, аларны кеше талап, кеше рәнҗетеп көн күрүче иң гөнаһлы кешеләр дип санаганнар. Шуңа күрә Гайсәнең Зәкәй йортына кунакка керүен күргән кешеләр, ул пәйгамбәр була торып, ничек инде гөнаһлы кешенең өенә кереп, аның кунагы була ала, дип зарлана башлаганнар. Әйтегез, бу зарланган кешеләр үзләре гөнаһлы булмаганнармы? Алар әлбәттә үзләренең гөнаһлы икәнлекләрен бөтенләй үк инкар итмәгәннәрдер. Ләкин аларның Зәкәй турындагы фикерләре бер үк вакытта үзләре турындагы уйларын да яктырта бит. Мин Зәкәй чаклы гөнаһлы түгел, аның кебек кеше талап, кеше рәнҗетеп яшәмим. Мөгаен күпләр үзләрен башка берәү белән чагыштырып, шуңа охшаш сүзләрне кычкырып булмаса да, күңелләреннән әйткәннәре бардыр. Ул бит шул хәтле зур гөнаһлар кылган. Мин андый ук гөнаһлы түгелмен. Ләкин нәкъ менә шушы сүзләр кешенең бик тә тәкәббер һәм тәкәбберлеген үзе дә аңламый торган рухи сукыр һәм рухи үле кеше икәнлеген исбатлыйлар да инде. Мин бүген синең өеңдә кунакта булырга тиеш, ди Гайсә Зәкәйгә. Игътибар итегез, мин сиңа кунакка килергә телим дә дими Гайсә. Мине өеңә чакырмассыңмы дип тә әйтми ул. Мин бүген синең өеңдә кунакта булырга тиеш ди. Тиеш дигән сүзе нәрсәне аңлата дип уйлыйсыз?
Гайсә үзенең кайчан, кайда, кем янында булырга тиешлеген дә алдан ук белеп тора димәк. Гайсә хәтта кешеләрнең күңелләрен, аларның нәрсә уйлаганнарын да белә дип укыйбыз икенче бер урында. Чыннан да, нишләп Гайсә бөтен шәһәргә даны таралган шундый күп гөнаһлы кешенең йортына киләсең? Кирип кунак булыр өчен Әриха шәһәрендә беткәнмени Аллаһы сүзләрен өйрәтүче, ихтирамга лаек берәр дин укытучысы? Ләкин Гайсә Зәкәй йортын сайлый. Зәкәй Гайсәне шатланып кабул итә. Ул бит Гайсәне читтән генә булса да күреп калырга теләгән иде. Ул аның өенә килде. Ул шундый бөек зат, башка кешеләр кебек аңа җирәнеп карамады, Зәкәйне хөкем дә итмәде. Алай гына да түгел, Зәкәйнең гаиләсенә котылу килүе турында, аның да Ибраһим нәселеннән булуы турында игълан итте аңа Гайсә. Котылу килде. Зәкәйнең җаны мәңгелек тәмуктан котылды. Аның гөнаһларын да Гайсә кичерде. Нинди сөенечле хәбәр! Зәкәй Ибраһим нәселеннән. Ибраһимга биргән фатихаларын Аллаһы аның барлык нәселенә дә вәгъдә иткән иде бит. Димәк, Ибраһимга бирелгән Аллаһының фатихалары Зәкәй гаиләсенә дә килде. Карагыз, Гайсә белән очрашу Зәкәйне ничек үзгәртә? Элек акча һәм байлыкны беренче урынга куеп яшәгән Зәкәй хәзер фәкыйрьләргә карата мәрхәмәт һәм кызгану хисе белән тулган. Ул аларга ярты байлыгын тарата. Үзе өчен бик кадерле булган потларыннан ул баз кичә. Кемне алдаганмын, шуңа 4 тапкыр күбрәк кайтарып бирәм ди ул. Элек кылган бозык эшләре, алдаулары, ялганнары өчен үкенеп, үзе рәнҗеткән кешеләрне ничек тә бәхилләтергә тели ул. Нишләп Зәкәй кинәт кенә шулай үзгәргән соң? Чөнки Гайсәнең күкләрдән җибәрелгән иң бөек, иң гадел һәм мәрхәмәтле зат икәненә ышануы аны бөтенләй яңа кешегә әйләндергән. Зәкәйнең Аллаһыга да, кешеләргә дә мөнәсәбәтен тамырыннан үзгәрткән. Зәкәй Гайсәнең өйрәтүләрен, аның әмерләрен йөрәгенә кабул иткән димәк. Зәкәй Гайсәне күрергә бик теләгән һәм морадына ирешкән. Әйтегез, безгә Гайсәне күрү мөмкинме? Ничек без Гайсәне күрә алабыз? Аның эшләрен, аның мөгъҗизаларын, аның безгә һәр көнне кылган игелекләрен, аның безнең өчен нәрсә эшләгәнен белергә теләүче кеше Гайсәне очратмый калмаячак. Чөнки Гайсә бит тере. Ул безнең гөнаһлар өчен хак түләп үлгән һәм 3нче көнне үледән терелтелгән. Аллаһы аны үзенең уң ягына күкләргә күтәргән. Һәм Гайсә бүген дә кеше күңеленең бөтен омтылыш теләкләрен белеп тора. Үзенә ялварып дуга кылучыларны Гайсә бүген дә коткара. Гайсәне күрергә, аңа иярергә теләүченең рухи күзләрен ул мотлак ачачак. Гайсә аның да өенә киләчәк. Ул хәтта былай ди: "Менә мин ишек төбендә шакып торам. Кем тавышымны ишетеп ишеген ачса, аның янына керәчәкмен һәм без бергә ашаячакбыз, мин һәм ул." Бу нәрсәне аңлата? Зәкәйнең гаиләсенә килгән кебек, әлеге гаиләгә дә котылу киләчәген, монда да Ибраһим балалары яшәвен һәм аларның да Аллаһы вәгъдә иткән коткаруын һәм фатихаларын алачагын. Әйе, кем нәрсә тели, гадәттә шуны ала да. Кешеләр нәрсә теләсә, Аллаһы еш кына аларга шуны бирә. Байлык теләгән байлык, саулык теләгән саулык, ир теләгән
ир дәрәҗә дан теләгән дан дәрәҗә алырга мөмкин. Ләкин күп миллиардлык милкең булса да, хәтта картайгач та, корычтай ныклы сәламәтлегең булса да, дусларың, туганнарың белән кешеләр кызыгырлык күңелле итеп яшәсәң дә, үзеңне дөньяда иң бәхетле кеше итеп санасаң да, сәләтләрең өчен бар дөнья халкы сине күкләргә чөеп мактаса, зурласа да, буларның барысыннан сиңа ни файда, әгәр җаның тәмугка китсә. Гайсәне күрергә, аның әмерләрен үтәргә теләү, менә ул иң яхшы теләк. Менә кеше өчен иң кирәкле, иң файдалы теләк. Кадерле дуслар, безнең җирдә яшәү көннәребез санаулы гына. Сәгать сугар һәм без мәңгелеккә күчәрбез. Шул чакта инде бу дөнья белән бәйле булган барлык матур теләкләребез томан кебек таралып юкка чыгар. Бары Аллаһы каршында дөрес булган, аңа яраулы теләкләр генә юкка чыкмас. Киләсе чыгышымда, Ходай насыйп итсә, Гайсәне очратып, аңа иман иткән тагын бер кеше турында сөйләргә телим. Гайсәнең нинди икәнен күрергә, аның кушканнарын үтәргә теләгән Зәкәйгә һәм аның гаиләсенә котылу килгән кебек, сезгә һәм гаиләгезгә дә котылу һәм Аллаһының фатихалары килсен. Амин.